Сәлам дуслар, мөгаен һәр кешенең үз хыялы бардыр. Мин мәсәлән балыкка йөрергә яратам. Кармакны чиертә башлаган саен, алтын балык эләксә иде дип хыялланам. Инде алтын балык эләккәч, теләгемнең берсе, ярый, анысын сөйләп тормыйм. Ә менә җырчыларыбызның күптәнге хыяллары турында ала-таба сезгә сер итеп сөйләрмен мин, Рамил Шәрәфиев. Сезнең экраннарыгызда янәдән музыкаль биеклек тапшыруы. Әйдәгез киттек. Хыялларын сөйләргә теләмәү сәбәпле біз бүген Булат Ниматуллин белән саубуллашабыз. Кирәкми синең сүзләр, юкка биргән вәгъдәләр, барыбер син үзгәрмәссең, миннән көтмә сөюләр. Кирәкми синең сүзләр, юкка биргән вәгъдәләр, барыбер син үзгәрмәссең, миннән көтмә сөюләр. Ышандым сиңа мин җаным, назлы сүзләрең әйттең, бергә үттек тормышны дип алдыклар бүләк иттең. Төпсез күзләреңә карап бар дөньямны оныттым, беләсең күңелемне йомшак төймәләрен син таптың. Кирәкми синең сүзләр, юкка биргән вәгъдәләр, барыбер син үзгәрмәссең, миннән көтмә сөюләр. Кирәкми синең сүзләр, юкка биргән вәгъдәләр, барыбер син үзгәрмәссең, миннән көтмә сөюләр. Кемнәрдер китә, кемнәрдер килә, каршалыгыз Булат Җиһаншин. Ярый, син бар бит диң ярым, білсәң иде ничек үзлеп сөйәммен, ничек әле язган очрашырга, бердән-бер минем дияммен. Алмаштырмам сине бер кемегә, ерак араларны узармын, синең яныңа кайтып ишек ачсам, кочаклап алырсың беләмен. Алмаштырмам сине бер кемегә, ерак араларны узармын, синең яныңа кайтып ишек ачсам, кочаклап алырсың беләмен. Син кирәк бит миңа, бары син генә, беләсеңдер иркәм бәлки үзеңдә, йолдыз гына, аем гына түгел син, кояшымда, күңел күгемдә. Алмаштырмам сине бер кемегә, ерак араларны узармын, синең яныңа кайтып ишек ачсам, кочаклап алырсың беләмен. Алмаштырмам сине бер кемегә, ерак араларны узармын, синең яныңа кайтып ишек ачсам, кочаклап алырсың беләмен. Бул җанашым, бул гына тик янымда, бәхетле без икәү бергә чагында. Үткән саен гомер сәгатьләре, кадерлерәк син миңа тагында. Сине бер кемегә, ерак араларны узармын, синең яныңа кайтып ишек ачсам, кочаклап алырсың беләмен.
Динара Рахимова балачактан үз тормышы белән бәйле җыр язарга хыялланган. Һәм беләсезме, хыялы тормышка ашкан. Ниһаять, серләремне җилләргә сөйлим дигән җыры дөнья күрде. Йолдызларны күктән күргәндә, минем йөрәгемнең түрендә, яшисең торасың сине җаным, бөтен мәхәббәтнең көйләре, яратуымның да сүзләре, сиңа язмыш белән языла, еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда, син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге, еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда, син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Юлларыбыз төрле якыларда, өметләребез дә кушыла. Минем күңелемнең сулышы, бергә булыйк бөтен гомергә. Яратуымның да сүзләре, сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда, син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге, еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда, син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Яшәү мәхәббәтсез авырлык, ялгыз тору бәхетсезлек, шул газапта кеше югала, багышлагы сөю җырларын, яратуымның да сүзләре, сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда, син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге, еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда, син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге, син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Хыялларымның саны юк. Саный башласам, тапшыруыгызның вакыты җитмәс дип издереп куйды Илсаф. Бүген ул 8нче урында. Hayırlı kış. Bayram bilen sizni.
hisemine Yok yatlagıp yaratırga tüge Anatırga dilin sine Batlap senin isimini Mima yazgan yana yazlar kitem Anatırga dilim sine Jannak ise biz gelişinge siber Yatlagıp yaratırga tüge Anatırga dilin sine Yapmak kaldı süyü Gelisine düşersin mini Ana talep yaratırga tüge Anatırga dilimin sine Jannak ise biz gelişinge siber Tügelirge tırgalık isemine Yok yatlagıp yaratırga tüge Anatırga dilin sine Yok yatlagıp yaratırga tüge Anatırga dilin sine Anatırga dilin sine Кечкенә чактагы хыялым тормышка ашмагач хыялланып яшәми башладым. Табиб булмакчы идем. Килеп чыкмады. Җырчы булдым дип шаярып серләште Гүзәл Әхмәтова. Илшат Яппаров исә киресенчә хыялланып яшәргә ярата. Хыяллана 7нче урынга да менеп җиткәннәр. Әйдәгез үзләренә сүз бирик. Kızara ufuktan Koyaş çığa tügelme İsim kitip karap duram Önüme düşünme Sen şu koyaş nurıday Bozan ürettin köngülümünün Sen
Tipsin әлі дөп йөрәк Йөрәккә сөю кирәк Üzülüp сөйәме дип Әйтәләр ирекәме тизерәк Tipsin әлі дөп йөрәк Йөрәккә сөю кирәк Üzülüp сөйәме дип Әйтәләр ирекәме тизерәк Берсе җитә йөрәккә Назлы җылсыз дауа Йөрәк башы мәхәббәткә Типсен әле дөп йөрәк Йөрәккә сөю кирәк Üzülüp сөйәме дип Әйтәләр ирекәме тизерәк Йөрәгемнең ишегене сөю Бер көн килеп шакыса Син бәхетлесең яшисең Ой шаркыштай талпынса Эзлеп төшәм дигәндә Берсе җитә йөрәккә Назлы җылысыз дауа Йөрәк башы мәхәббәткә Типсен әле дөп йөрәк Йөрәккә сөю кирәк Üzülüp сөйәме дип Әйтәләр ирекәме тизерәк Типсен әле дөп йөрәк Йөрәккә сөю кирәк Üzülüp сөйәме дип Әйтәләр ирекәме тизерәк Зөфәр Хайретдинов минем кечкенә чактан бер генә хыялым бар иде дип сөйли. Ул да булса футболчы булып Рубинда уйнау. Ләкин авылда күп тырышып уйнасаң да футбол секциялары булмагач профессиональ футболчы булып булмый шул. Шунлыктан бу хыялым тормышка ашмады. Гомумән, мин спорт җанлы кеше булдым. Бүген инде футбол уйнап булмаса да регуляр рәвештә волейбол уйныйм диде. Зөфәр абый, борчылма. Футболчы булмасаң, менә дигән җырчы син. Бүген безнең биеклектә син 6нчы урында. Ай сукмалы төшкән су буенда Сөйгән ярын тапкан парлылар Бәхетлеләр күптер җир йөзендә Тик никадәр җирдә ялгызлар Тояр өчен дөнья матурлыгын Күп кирәкмикән күңелгә Яшиселәр килеп яшәр өчен Сөйгән яры кирәк һәркемгә Сагышларда җиңеләя кебек Сөйгән ярын азлап юаткач Кадерләрен белик сөйгәннәрнең Үзгәләнер җанын югалткач Тояр өчен дөнья матурлыгын Күп кирәкмикән күңелгә Яшиселәр килеп яшәр өчен Сөйгән яры кирәк һәркемгә
sulap barın joygan yaralar Yüreğine жылы tabalımay Nerse jite jirde yaşavlarga Parlı bulup süyep tuyalımay Tuyar için dünya maturlığın Kup kirek miken kümünüge Yaşıysiler kilip yaşarışın Sigen yarık girek her kemige Tuyarışın dünya maturlığın Kup kirek miken kümünüge Yaşıysiler kilip yaşarışın Sigen yarık girek her kemige Yaşıysiler kilip yaşarışın Sigen yarık girek her kemige Узан атанда премьера булып кирген жырчыбыз ыныклы адымлар белән үскә күтәрелә. Игътибар экраннарга. Oylar oylay senin hakta Jon kesegim mahabbetim Sen bitminen birden berim Sanduğaşım hem seyekler Öte günler gımır öte Seni oylay seni güte Sen yanımda yanlarımda şoktağına Kübelekler kümelimde Yaratağız birbirimizni Sen meneke men seneke Dıp deyme yüreğim Soluşunu sezgen sayın Öte günler gımır öte Seni oylay seni güte Sen yanımda yanlarımda şoktağına Kübelekler kümelimde Öte günler gımır öte Seni oylay seni güte Sen yanımda yanlarımda şoktağına Kübelekler kümelimde
Рената, эй! Бүген мин Рамил һәм Рамиля Хәбединовларның алтын балыклары булып, хыялларын тормышка ашырга ярдәм итеп, барлык туганнарына мөрәҗәгать итәм. Рамилнең күптәнге хыялы барлык туганнарын бергә җыеп мәҗлес үткәрү. Туганнар, тиз генә җыенып, бүген Рамилләргә кунакка барасыз һәм безнең биклектә 4нче урынга лаек булулары белән котлап кайтасыз. Jine katışır misin? Düşen şaban bılında Siygen yarım vəqdə birdi Üzü kilmi xamanda Eşi eşi ermeşi Şu ermeye eşi Yirken aman yüreğimi Erniden ye eşi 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 ermeşi Şu ermeye eşi Sizin kıydada gülüşü Dağda ideme eşi Yirken kara şeşleri Dilinden uzak gitken Yerinler şiyelerden Kızarıp ışıp jitken Eşi eşi ermeşi Şu ermeye eşi Yirken aman yüreğimi Erniden ye eşi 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 ermeşi Şu ermeye eşi Sizin kıydada gülüşü Dağda ideme eşi Ufukta şafak olsun Ketken minutlar jitken Şeşlerini şeşke beyleşip Meyleşer vakit jitken Eşi eşi ermeşi Şu ermeye eşi Yirken aman yüreğimi Erniden ye eşi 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 ermeşi Şu ermeye eşi Sizin kıydada gülüşü Dağda ideme eşi Илназбах кичкенәдән җырчы булырга хыялланган һәм күрүгез буенча хыялы тормышка ашкан. Күрәсең үзенең алтын балыгын Илназ койрыгыннан ныклап тоткан. Бүген ул 3нче урында. Yazmışlardan yaklamadım Üzlerine basıp hazır Münqat babatlar vəzir Üzü gələnə bəğir xəmcan Üzü gələnə bəğir xəmcan Üzü gələnə bəğir xəmcan Min yaratam Üzü gələnə bəğir xəmcan Üzü gələnə bəğir xəmcan
һәм җан, өзгәләнә бәгырь һәм җан. Мин яратам, мин яратам. Нигә сине сакламадым, язмышлардан якламадым. Йөрим бергә үткән юлдан, бәхет кулларымда булган. Бер үксүз уемда һаман, бер үксүз уемда һаман, бер үксүз уемда һаман. Мин яратам, мин яратам. Бер үксүз уемда һаман, бер үксүз уемда һаман, бер үксүз уемда һаман. Мин яратам, мин яратам. Нигә сине саклamadım, язмышлардан якламадым. Бергә чакта өлгердемме, ачып сиңа йөрәгемне. Күндә кабатлыйсы калган, күндә кабатлыйсы калган, күндә кабатлыйсы калган. Мин яратам, мин яратам. Күндә кабатлыйсы калган, күндә кабатлыйсы калган, күндә кабатлыйсы калган. Мин яратам, мин яратам. Күндә кабатлыйсы калган. Мин яратам, мин яратам. Барысы да без кыйламганча була, көтәргә кирәк. Бәлеш асты төптә дигән девиз белән яши икән Марина Карпова. Көтә-көтә безнең биеклектә 2нче урынга да менеп җиткән. Süyümlü, etmişe kalla olmayayım. Bәхетнең алсултаннарын куенында каршылыйм. Ол мине кайнар кочакка назларыны бүләк итер. Йөзенең бер җылысын куенында тоям бит. Сине, сине, сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыкны җыганда нигә элек белмәдем. Сине, сине, сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыкны җыганда нигә элек белмәдем. Җырлар җырлыйм канатланып, шын мәхәббәт турында. Кушылып сайрый кошларда, безнең барыр юлларда. Ол мине кайнар кочакка назларыны бүләк итер. Йөзенең бер җылысын куенында тоям бит. Сине, сине, сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыкны җыганда нигә элек белмәдем. Сине, сине, сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыкны җыганда нигә элек белмәдем. Утылар шәшеп янган йөрәк, ялкыннарын жуймас
Aşık bulgan yürek seni Yaratuda kıymasın Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıkını jıkandan ige elik bilmedim Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıkını jıkandan ige elik bilmedim Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıkını jıkandan ige elik bilmedim Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıkını jıkandan ige elik bilmedim Резида Ахмадвалиева мин бик хыялый кеше, барлык тормышка аша торган хыялларны тылсымчы үтәп тора ди. Алтын балыкны тотсам, барлык балалар, барлык кешеләр сәламәт һәм бәхетле булсыннар дип теләр идем диде. Бүген Резида Ахмадвалиева музыкаль бәйгелегебезнең лидеры. Беренче урын аныкы. Согышымына бүләк итәмез сиңа Каргышымына алам үземә Мин бит сиңа елак бала түгел Юкка барга яшемне түгәргә Юкка барга яшемне түгәргә Килмә яңадан, минем хисләремдә яңарган Киләчәгем зәңгәр күк, син үзең күз яшьләреңне түк Килмә яңадан, минем хисләремдә яңарган Киләчәгем зәңгәр күк, син үзең күз яшьләреңне
күз яшьләреңне түк. Шулай итеп, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген музыкаль бейеклек тапшыруы җырчыларыбызның хыяллары турында серләрен ачты. Ә мин Рамил Шарафиев алтын балыгымны тотарга киттем. Киләсе очрашуларга кадәр. Чао!